матур кыш айының башында 5 декабрь көнне 55 ел элек кадерле кешебез Узбекова Фәрида Әхмәтгали кызы дөньяга туа. Бүген шушы олы тантанасын каршылаганда иң җылы теләкләрен аңа зур Черкли авылына абысы Рәшит, җиңгәсе Рауза, племяннигы Илшат, тормыш иптәше Мәрьям, племянницасы Гөлнур гаиләсе белән, балалары Хава, Азиз, Мәдинә һәм Мөхәммәд юллыйлар. Гаиләдә 6нчы бала булып туган газиз кешебез дә олы юбилеена җитеште. Әле кайчак кына балачакта бергә идек төсле. Бүген барыбыз да олыгаеп әби-бабай исемнәрен йөртәбез. Бу әлбәттә олы шатлык та, шул ук вакытта гомерләр үтүенә көенеч тә булып тора. Сеңелем Фәридә мәктәпне тәмамлагач, медицина тармагына гомерен багышларга карар кабул итте. Аннары техникумда белем алды. Гаилә корып 2 кыз бала үстерделәр. Алар да алма алмагачлан ерак төшми дигәндәй, әниләре эзеннән атлап, медицина тармагы белән үз гомерләрен бәйләделәр. 1998 елны Аккүл санаториясында кадерлебез хезмәт юлын башлап җибәреп, бүгенге көнгә кадәр намуслы хезмәт итә. Аны гадел, таләпчән, тырыш булганы өчен бар хезмәттәшләре дә хөрмәт итеп яраталар. 32 ел киявебез Фиргат белән алар татулыкта, парлы канат кагып гомер итәләр. Раббым, тагын да озаграк шушылай бергә булып сөенеп яшәсеннәр иде. Сеңелебезне без нык яратабыз. Ул безнең кардәшлекне саклап, барыбызның да хәлен белешеп яшәүче якын кешебез. Газизыбыз, бүген әкренләп 2-5-легә лаек булган гомереңә нәтиҗә яса. Борылып кара әле, барысын да булдырдың. Авыр чакта югалып калмадың. Эштән курыкмадың, сабырлыгыңны санап бетергесез булып кулландың да кулландың. Без сиңа шиксез гомере буе сокландык. Синең белән горурландык, синең өчен гаиләң өчен куандык. Яратканыбыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Ихластан бары бәхетле көннәр киләчәктә каршыларга телибез. Инде бүген Фәридәбез 55 яшь тутыра. Бәйрәмнең хуҗасы булып түр башында утыра. Ирең белән яратышып, хөрмәт итеп торасыз. Бергәләп фикерләшәсез, бергә план корасыз. Барыбызның үз гаиләсе, тик туганнар кадерле. Кирәк чакта ярдәмләшеп үткәрәбез гомерне. Син миңа, мин сиңа кирәк, бер-беребезгә терәк. Бездә бит әти һәм әни каныннан туган йөрәк. Без бер туган, газиз бала, язмышыбызга рәхмәт. Синең абый булып яшәү сеңелем шундый рәхәт. Котлы булсын юбилеең, авырмыйча гомер ит. Бу шигырьне гаиләбезнең бүлеге дип кабул ит. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза сезнең өйне тапмасын. Шир-сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны какмасын. Кияү белән бик озак тигез гомер итегез. Пар канатны кайырмыйча алтын туйга җитегез. Без туганнар гомер буе гел аралашып яшик. Абыем дип, сеңелем дип, ихлас күңелдән дәшик. Кайгыда да, шатлыкта да булыйк әле гел бергә. Безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Кадерле Фәрида Әхмәтгалиевна, туган якларыгыздан музыкаль сәламне дә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан
алтын кулларың сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул кары